Эй авыл, син мең шәһәрдән мең кабат ямьле вә хуш. Авыл гасырлардан гасырларга тәртип һәм чисталык үрнәге. Шәһәрдә нинди генә үзгәреш һәм чуалышлар булмасын, авыл һәр чак үз тынычлыгын, үз сафлыгын саклап кала алган. Мин үзем Балтач районының Кемязы авылында тудым. Авылым бик матур төбәктә утырган. Урамнар ике калкулык арасында урнашкан. Эш яктан урман. Бер читендә иге-чиге күренмәгән басу, алма бакчалары, яшел чиремдә пип-пип килеп йөргән каз бәбкәләре урамнарга ям өсти. Авылдашларым да тырыш, уңган кешеләр. Берсеннән-берсе матур бик өйләр төзиләр, мал карыйлар. Җыр моңга да бай алар. Һәр бәйрәм саен авыл ишына җыелып, аш пешереп, уйнап, биеп, җырлап алырга ярата авыл халкы. Югары уку йортына укырга кергәч, шәһәрдә яшәргә туры килде миңа. Шунда гына авылның матурлыгын, күркәмлеген аңладым. Туган якка кайтканда, әти-әнине генә түгел, туган авылымны да эзелеп сагынып кайтам. Авыл урамнары, урамнардагы кайын агачлары, ботакларга кунып чыркылдашкан кышларына кадәр барысы да төшкә керә. Авылда кешеләр туганнарын кебек якын. Барсын да беләсең, бөтенесе белән дә исәнләшәсең. Авыр чакта ярдәм сорап керергә дә оялмыйсың, шатлыгын да кайгысын да уртак бүлешәсең. Шәһәрдә кебек тимер йозакка бикләнеп, күршеңнең исемен дә белмәү түгел инде. Гармон уйнап, озын киләр җырлаган әби-бабайлар да бар әле авылымда. Җырның аша туган телне, халыкның күңел байлыгын саклап киләләр алар. Авылым шәһәрдән бер нәрсә белән дә калышмый дисәм, һич тә алдашу булмас. Чөнки һәр йортка су кергән, алай да авылдашларым чәй суына чишмәгә йөриләр. Инде 5 елдан артык табигый газ белән файдаланабыз. Авыл өенең элек төп җиһазы булган мич матурлык өчен кайбер өйләрдә генә калды. Күптән түгел урамга асфальт түшәделәр. Шулай итеп, яшәр өчен авылымда бар шартлар да бар. Бер дә читтән бәхет эзләп йөрисе түгел, кадерен белеп, матур итеп яшәргә генә кирәк. Авылларда үстек. Без авылга хаклы мәдхияләр җырларга. Кайтарасы аңа бурычыбыз бетмәс сыйып басу кырларга. Җир йөзендә иң саф изге сулар авыл җирләрендә агалар, чишмә казыганнар, авыл ямен яшәү тәмен тойган агайлар. Кайыннарның ап-ак гынаксызы авылларда гына үсәдер, кем белә бит, күңелләргә бәлки пакьлекләре шулай күчәдер. Сандугачлар авыл киен генә үзәкләрне үзеп сыздыра, айлы төннәр галәм моңсулыгын авылларда ныграк сиздерә. Туган телнең тылсым мөгъҗизасы авыл җирләрендә ачыла. Кешесенә күрә балдан татлы әремнәрдән кайчак ашырак. Миргә килгән җыен бәла каза, илдә купкан дәһшәт давыллар һәммәсенә түзеп, сабыр гына кичергәннәр тыйнак авыллар. Шуңа ахыры язмышлар да безнең авыл белән бер үк төрледер. Авыл исән булса, без үлмәбез. Без савыксак, авыл терелер. Тамчылары йылмайып карый таң кояшына, чыбыркысын тотып егет китә авыл башына. Көтү куа күрше күлән, хәл белеше бузара, бакчада уяна гөлләр, алма чия кызара. Мондый
китәсе. Шул кадәрле гүзәл битсен җәйге авыл иртәсе. Моны җәннәт кайда булсын, кемнең килсен китәсе. Шул кадәрле гүзәл битсен җәйге авыл иртәсе. Yılmayada tərəzəni açıb Uya qız bala Xətfə bas sularga taba Timir atlar quzğala Baz bəbkələr sağınışıb Jıyıla zəngər kulüge Kubələklər ışıb Oyni qoşlar sayrağan kiyge Bundu cənnət qayda bulsun Kiminin kilsin kitəsi Şul qadarlı güzel bitsin Jaygi avul irtəsi Bundu cənnət qayda bulsun Kiminin kilsin kitəsi Şul qadarlı güzel bitsin Jaygi avul irtəsi Başından ürelip yılmayıp dıra jilek Yirkeli yanı salmak jil hayırlı yirde dilep Mundu cennet fayda bulsun kimnin kilsin kitesi Şul kaderli güzel bitsin jaygi avul irtesi Mundu cennet fayda bulsun kimnin kilsin kitesi Şul kaderli güzel bitsin jaygi avul irtesi Şul kaderli güzel bitsin jaygi avul irtesi Дөп-дөп тибә йөрәк. Тәрәс капкачлары дулагандай көчле давылда кыяфәтем бәлки шәһәрчәдер. Ә йөрәгем һаман авылда. Шыксыз димәс идем шәһәрне дә. Күңелләргә якын җире бар, йөрәкләрне тарткан урамы бар, шунда дәшкән татлы җиле бар. Бәләкәйдән шәһәргә бары үзе бер бәйрәм иде. Авылдагы бала чага шәһәрдән кайткан кунактан нинди дә булса күчтәнәч көтә. Мәктәпне тәмамлагач шәһәргә укырга барырга хыялланабыз. Авыл тормышы белән шәһәр яшәешен соңрак кына аңлый, чагыштыра башлыйсың. Шәһәр башта зур киң урамнары кешеләрнең кырмыска кебек күплеге белән таң калдыра. Аннан алдыңда шул кадәр киң мөмкинлекләр ачыла. Күңел ачырга телисең икән, концерт, дискотекалар бихисап, музей, театрлар, китапханәләр ишекләрен ачып куйганнар. Теләгән кешегә спорт белән шөгыльләнергә була, ә авыл яшьләренә бу хакта хыялланырга гына кала. Табигать биргән сәләтне үстерү авыл җирендә бик аз кешенең кулыннан килә. Ләкин яшәү шартлары нинди генә яхшы булмасын, шәһәрнең үз кимчелекләре дә табыла. Иң зурысы игътибарсызлык. Авылда барысы да бер-берсен белә. Авыл җирендә берни дә яшерә алмыйсың. Анда кемнең кая басканына хәтле көне сәгате белән белеп ишетеп торалар. Моның шулай булуы начар түгел. Әнә шул бер-берсенең хәлен күреп белеп тору әхлаки бозыклыкка юл куймый. Шуңа күрә дә авыл җирендә гаилә низаклары, айрылышулар шәһәр җирендәгегә караганда бик күпкә ким. Чөнки авыл кешеләрен халык ни әйтер, кешеләрдән әйбәт түгел дигән фикер тотып тыеп килә. Шәһәр тормышы ул яктан бөтенләй башка. Театрда. Сәхнәдә иләр, агачлар, авылча барысы да. Артист тальян гармун тарта, авылым агасыдай. Авыл шамында безнең шәтик һавасы башкарак. Шәһәр артистлары дәррәү авыл ролен башкара.
Театрның режиссеры авылдан чыккан диләр, сәхнә җене бик күптәннән клубта йыккан диләр. Пәрдә кул сузым арасы, бу авыл шундый якын, туган як кыйпылчыгыдай алдата шәһәр халкын. Пәрдә ябык, уен тәмам, күңелдә авыл. Вакыт табып бер керермен хуш сәхнәдәге авыл. Сау бул. Таш иләрдә җим-җим күзләр, урамнарда яз айы, авыл карап чыктым әле. Мин бер авыл малае. Шаушулы шәһәргә бәйле булса да шул язмышым, һәр җәйне тыңларга сусап кайтам авылым тавышын. Җырлый чишмә сайрый кошлар, җырлыйлар арышларым, һавасыман кирәк миңа авылым тавышлары. Җырлый чишмә сайрый кошлар, җырлыйлар арышларым, һавасыман кирәк миңа авылым тавышлары. Balacak hislerim, yaşlık jırların yanarda talyanın kişlerim. Jırlый çişmez ayrı kışlar, jırlıylar arışlarım, havasıman kirek miңa avılım kavuşları. Jırlый çişmez ayrı kışlar, jırlıylar arışlarım, havasıman kirek miңa avılım kavuşları. Машина шәһәр урамына килеп керде һәм шәһәр өстен кара булыт булып каплаган төтен сөрем кабина ишенә дә тулды. Завод, фабрикалардан, машина турбаларыннан чыккан зарарлы газлар әлбәттә яхшыга илтми. Хәтта юлга якын үсүче агачларның яфраклары саргайган, шингән төсле була җәен. Агачны да зарарлый алгач, ул һава кеше организмына ничек йогынты ясый инде. Кояшта ялтырап яткан киң асфальт юл сүз юк, машиналар өчен бик яхшы. Җәяүлеләрнең хәле ничек соң? Эссе көннәрдә таш юл хәтта аяк кием ашап пешерә түгелме? Тузаны. Бәлки шуңа да җәй җитәр җитмәс шәһәр халкы фәлән хак түләп ял йортларына һич югы бакчадашыларга таралып бетәдер. Каралган, матурлап бизелгән агачлар, аллы-гөлле чәчәк таулары, күз явын алырлык парклар, бакчалар гына җитмидер инде. Шәһәрдә яшәп, авыл турында ялкынлы шигырьләр язучыларга. Шәһәр ямсыз, авыл шундый гүзәл, ал таңнары, айлы кичләре, дәртле җилләр ярсып мине назлый, сөйгәнемнең гүя чәчләре. Газлы һава ничек алыштырсын авылымның икмәк исләрен, исерек шәһәр бугазымда төер, синдә авыл якты хисләрем. Тальян гармоннарың, сандугачлар тибрәтәләр күңел кылларын, синдә минем тәүге мәхәббәтем,
синдә калган яшьлек елларым. Эх, авылым, сагынганга сине сугылып чыгам монда ел сайын, кунакка дип туган якка кайта шәһәр киткән авыл малае. Машиналар тыз-быз шаба, кемнәр кая ашыга. Ашыкканда ызын шират, бүке тура каршыда, бүке тура каршыда. Эх, шәһәр бөкеләре, озакла көтүләре, үкендерә гомерләренең саяга үтүләре. Эх, шәһәр бөкеләре, озакла көтүләре, үкендерә гомерләренең саяга үтүләре. Biz bükülerde zarlanıp buhak itip, tik bulmuş şul bu şiratını urap eğlenip ütüp, urap eğlenip ütüp. Eh, şəhər büküləri, uzakla kütülləri, bükündürə ömürlərinin sayağa ötülləri. Eh, şəhər büküləri, uzakla kütülləri, bükündürə ömürlərinin sayağa ötülləri. Үте алсам урамдағы мәхшәріні, ізләп шығып кетермін көк бүкілерсіз шәһәріні, бүкілерсіз шәһәріні. Шәһәр бүкілері, ұзақла күтүлері, өкіндірі ғөмірлерінің саяға өтүлері. Шәһәр бүкілері, ұзақла күтүлері, өкіндірі ғөмірлерінің саяға өтүлері. Sayağa ötülləri, bugündürə ömürlərinin sayağa ötülləri. Һәр кешенең үз туган җире бар. Ул кайда гына булса да, үзен шул якның кадерлесе, кирәклесе итеп тоя. Мин авылда туып үскәнмен, һәм шуңа күрәдер дә ул миңа бик якын. Кайбер кеше шәһәрне яратмый, андагы тавышка, ыгы-зыгыга түзәлмим дип авылга кайта. Әйе, бер яктан карасаң, авыл шәһәргә караганда тынычрак. Ләкин мине шәһәр дә сыкландыра. Шәһәрнең һәр җирендә тормыш кайный. Эш һәм ял бергә үрелеп бара. Балалар, укучылар өчен бүтән шартлар булдырылган. Онда укучыларны түбән сыйныфлардан ук музейларга, театрларга йөртәләр һәм алар кичкенәдән ук рухи яктан байып, сәнгатьне танып үсәләр. Шәһәрдә өлкәннәргә дә бик уңайлы, чөнки авылда кебек мал, кош-корт карыйсы юк. Нәрсәдер ашыйсың килә икән, кибетләр тезелеп киткән. Җаның ни тели, шуны ал. Дөрес, шәһәрнең һавасы начар, кешеләре дә һәр вакыт каядыр ашыга. Тирә-яктагы кешеләрне күрмиләр дә, һәрберсе үз проблемасына чумган. Ширемеңә ятсам, ширем китә. Кышытканың чакса көч алам. Басуларым буйлап тиз-тиз атлап, иркен сулыш алып кем бара? Таныйсыңдар җирем, үзгәрсәм дә тыштан гына, кабык кына ул, бик эзләсәм әле сабый чакның эзләрен дә табып була ул. Эх, шушында кайтсаң, хисләр ташый. Баштан аяк биле таныш моң, сагышлар да тизрәк җырга күчә, ачылгандай була тавышым. Сагынганмын икән, сыйпап куям алабута, әремнәреңне, әллә инде димен гел әремгә үткәрәмме гомерләремне.
Читкә китеп, иркен кычагыңнан мәхрүм булып, туфрак исеннән зур калада кырган исәпләрем сине күргәч чыга исемнән. Эх, туган як, барыбер хикмәт серең. Гомер узган саен тартасың, әллә нәрсә булды, сиңа хәзер бөтенләйгә килә кайтасым. Ширемеңә ятсам, ширем китә, кышытканың шакса көч алам, кырларыңа шәшеп җыр моңнарын кайтып бара сиңа үз балаң. Шәһәргә килеп адашкан бер авыл баласы мин, елап калган әнкәемнең йөрәге ярасы мин. Ташлап китте дип рәнҗемә, сагынуларым үзем белән. Авыл кайгы, хәсрәтләрең, шатлыкларым минем белән. Ташлап китте дип рәнҗемә, сагынуларым үзем белән. Авыл кайгы, хәсрәтләрең, шатлыкларым минем белән. Сабан туйында сайраган бер былбыл баласы мин. Шәһәрдә акыл туплаган чын татар агасы мин. Ташлап китте дип рәнҗемә, сагынуларым үзем белән. Авыл кайгы, хәсрәтләрең, шатлыкларың минем Сандугач булып җылыйдыр бакчада әткәй җаны. Көтегез инеш буйлары, көтсерле авыл таңын. Ташлап китте дип рәнҗемә, сагынуларым үзем белән. Авыл кайгы, хәсрәтләрең, шатлыкларың минем белән. Ташлап китте дип рәнҗемә, сагынуларым үзем белән. Авыл кайгы, хәсрәтләрең, шатлыкларың минем белән. Авыл кайгы, хәсрәтләрең,
Туган йорт, туган авыл, туган җир күңелемә бик якын минем. Шулай да шәһәрдә яшәүне, шәһәрдә тормыш көтүне күпкә яхшырак дип табам. Нәрсә бар ул шәһәрдә төзелеп киткән йортлар, чутсыз-сонсыз транспорт диярсез. Дөрес, авыл ямен, авыл гүзәллеген шәһәр белән чагыштырырлык түгел. Ишек алдында гына хәтфә чирәм, гөл чәчәкләр, тирә-якта урман-болыннар, иксез-чиксез басулар. Салкын чишмәләр, елга-күлләр бар да якында. Өстәвенә бөтен нәрсәдә үзеңнеке, ит, ипи, яшелчә, җиләк-җимеш, акча да кирәкми хәтта диләр кайберәүләр. Әйе, бу дөрес. Тик булар күпме көч белән табыласың. Шул ягында онытырга ярамый. Бакча, мал-туар, гомумән хуҗалыкны карыйм дип авыл кешесенең яшәргә дә вакыты юк бит. Көне буе дөнья көтәм дип йөгереп, хәтта дусларының, туганнарының хәлен барып белергә дә вакыты калмый аның. Ә шәһәрдә? Шәһәрдә рәхәт шул. Бер нинди хуҗалык та юк. Өеңә кайттың, магазинга чыгып кирдең, ашарга әзерләдең, өеңне җыештырдың, шуның белән эш бетте. Шәһәр кешесе дөнья күрә, театрларга, концертларга йөри, отпускысында диңгезгә сәяхәт кыла. Калада акча күп кирәк диләр. Ә минем уемча авылда хуҗалыкны тотар өчен киткән чыгымнары шәһәрдә кирәккән акча күләменнән әллә ни аерылмый да. Җитмәсә, авылда бит акчадан тыш күпме көч, энергия сарыф ителә әле. Юкка гына шәһәрдә тор, авылны макта дип әйтмәгәннәрдер. Гомере буе авылда яшәгән күрше Нәкыйбә әби бу сүзләрне бик еш кабатлый. Һәм аның фикере белән мин тулысынча килешәм. Шәһәр кызына иләнде авылыбыз егете. Каян эзләп тапкандыр ул, белмим моның кебекне. Әй шәп инде, мин сиңа әйтим, карап кына торырлык, былбыл булып иңгә кунып сайрап кына торырлык. Куллар акчарлак канаты, очарда китәр кебек, күз сирпесә 10 егетне ул әсир итәр кебек. Бетте егеткәйнең башы, бетте булай булгачтын дип сөйләнде күрше хатын, шаулап туйлар узгачтын. Юнле кеше шәһәр ташлап киләмени авылга, шәйдә кайнатып куялмас ир алдына табынга. Күзәтте ул яшь киленне тишектән дә, ярыктан, курыкмыймы шәһәр кызы усал кәҗә сарыктан. Сыерларын качып кына ире савып ятмыймы? Акшар дигән нәрсәләрне биткә генә якмыймы? Иңнәрендә көянтәсе ипле генә ятамы? Су буеннан чиләкләре тула килеш кайтамы? Кереп йөрде буларга гел, юк йомышны бар итеп, яшь киленнең авызыннан зарый-зарый зар көтеп. Ә киленнең мишләрендә чыжлап торды табасы, кем керсә дә эх дигәнчә чыкты синең яңасы. Сыер сауса, бер кем күзе иярмәде кулына, суга барса, гөл севилде аның үткән юлына. Кояш көнләшеп карада элеп куйган керенә, бер күлмәкне 2 тапкыр кидертмәде иренә. Хәзер инде күрше түти, әйттем ди сезгә ласа, авылга киләмене юл шундый уңган булмаса. Авылда тыуып үскән ул, белми матур сүзләрдә. Мин әйтәсе сүзне сезгә, әйтмәс кызлар беркемдә. Авылларга, шәһәрләргә, кызлар безне бүлмәгез. Минә шәпне таба алмассыз, читтән эзләп йөрмәгез. Авылларга, шәһәрләргә, кызлар безне бүлмәгез. Минә шәпне таба алмассыз, читтән эзләп йөрмәгез. Борын
гармонын шүйіп йөрилә, ул бит шәһәр егете. Гади килеш яраттыгыз, мине авыл егете. Авылларга, шәһәрләргә, кызлар безне бүлмәгез. Мине шәпне таба алмассыз, читтән эзләп йөрмәгез. Авылларга, шәһәрләргә, кызлар безне бүлмәгез. Мине шәпне таба алмассыз, читтән эзләп йөрмәгез. Булсам да авыл егете, күптән кимим чабата. Гармонын сузып җибәрсәм, бар кызларны каратам. Авылларга, шәһәрләргә, кызлар безне бүлмәгез. Мине шәпне таба алмассыз, читтән эзләп йөрмәгез. Авылларга, шәһәрләргә, кызлар безне бүлмәгез. Мине шәпне таба алмассыз, читтән эзләп йөрмәгез. Авылларга, шәһәрләргә, кызлар безне бүлмәгез. Мине шәпне таба алмассыз, читтән эзләп йөрмәгез. Мине шәпне таба алмассыз, читтән эзләп йөрмәгез. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез Калада тор, авылны макта исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Тулпар журналыннан алынды һәм Вакыф Нуруллин язмасы Лена Шагырҗан, Мөнир Вафин, Илдус Фазлетдинов, Фәнис Яруллин шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Илдар Әхмәтов башкаруындагы Җәйге иртә, Рушат Мөдәрисов башкаруындагы Авылым тавышлары, Рифат Зарипов башкаруындагы Эх шәһәр бөкеләре, Зөфәр Хәйретдинов башкаруындагы Бер авыл баласы һәм Илшат Вәлиев башкаруындагы Авыл егете исемле җырлар бизәде.